менә ичмасам чыгып әрәпләшеп кайтсаң да күңел ачыла. Электән шул бер абыйым мәрхүм инде рөхсәт булсын. Соңда миндә килеп монда йортымда 1 ел җәверендә торган иде. Вакытында мин теге университет тамамлагач, туган авылыма кайтып, шунда бераз кунак булып яткан чакта мин Татарстанга җыйналган идем. Ичмасам син ди арабызда кеше төсле яшә ди. Үзең халкында, ягъни үзең халык арасында ди. Шуны әйтәс килә, менә күңел ачырга элек бит телефон булмаган. Нәрсә, телевизор булмаган, радио булмаган, газетлар булмаган. Соңдан инде беренче революциядан соң бераз ирек биргәннәр, татарга газет чыгара башлаганнар. Хатта теге Петербургта Нур дигән, мин анда барып вакытында 89 елны шул газетны хатта миңа бүләк итеп бирделәр. Мин беренче 100 дәнәне алып кайтып саттым. Хатта монда теге милли хәрәкәтнең митингында шунасын нида Оренбургда да чыккан шул газет, хатта аңа кадәр рөхсәт бирмәгәннәр татарларга матбугат бастырырга. Шуңа күрә кеше кая газет укый алмый, журнал укый алмый, бернәрсә, базарга барып күңел ача сөйләшә кешеләр белән. Шуның кебек мин менә ял көнне теге зур базарга барам, анда кешеләр белән сөйләшәм. Монда бүтән көнне киләм дә, мәсәлән, шушы сафлары менә шулай килеп сөйләшәм, алар миңа ал инде менә помидорны дип, алар төрлечә сөйли, мин аларны мазаклап, шаяртып, күңел ачып, чөнки туган телендә сөйләшәсең. Мин бик хәзер мәхрүм ителдем шул туган телдән, чөнки инде туганнар килә, апамнан башка һәммәсе урысча сөйләшә. Инде күршеләрдә әле мин шул фатирга кире алдына миңа шунда торган ханым, редакцияның бухгалтеры, фатирлары миңа эләкте, шунда күршеләр татарлар ди. Мин аны вакытында инде шулай дип йөрсәм, аны минем хатта минем катта, ягъни этажда бер ягыннан мордва тора, бер ягыннан урыс тора. Кем әйтер менә бездә 50%-тан татар артык дип җөмһүриятебездә. Шуннан соң хатта барасың каядыр, анда кызганычка каршы телне белмиләр. Элек башта миңа мактаналар, татарча белмим дә, алар ничектер шундый. Монда минемчә Мәскәү хөкүмәте тарафыннан бик көчле сәясәт алып барылган, телне онсынлар дип, шуңа күрә хатталар кайсы вакытта башта мактанып торалар, татарча белмим дип. Хәзер Аллага шөкер үзгәрә башлады. Инде сөйләшергә яраталар. Берсе бәйләнеп миңа, мин башта күрсәттем бит сезгә, бер апа шул утыра. Шуннан мен аны инде ул миңа бик бәйләнгәч ал дип, шул кыю бәйләнгәч, мин анда күршеләрдә әбиләргә әйтәм, бу мен әйтәм, өйдә хәлә җифетен буйсындырып, хатта кул дәрәҗәсендә шулай бәлки аны куркытып, нитеп, һөҗүм итеп гөланарга, аны көчләп шулай психологическим дип урысча әйтәләр, шулай торадыр дигәнем. Шунда бу бер ханым әйтә, апа инде ул мусулман ханым, ул әйтә, юк, аның хәлә җифете юк инде. Мен әйтәм, башына җиткән аны, менә мискинне бетергән дип, шулай күңел ачасың. Шул менә базар, электә шул кешене гел тартып торган магнит кебек. Чөнки кеше атна буена өендә кысылып торган, я күршеләр белән сөйләшер, я нәрсә, базарга барганда сатучы белән төрле мәсьәлә буенча сөйләшергә була, төрле нәрсә хак турында сөйлисең, мәсәлән, күңел ачып, ишеңдә җыелганны әйтә алмыйсың, әйтсәң дә ул танымаган, ул синең күршеләрең белән, туганнар белән таныш түгел. Шуңа күрә син сөйлә аласың, ишеңне бушатып, кайсы вакытта күңел ача аласың. Былай кызганычка каршы дежавю килеп чыкты әле менә. Күптән булмаган, беләсең инде нәрсә икәнен. Шуны әйтәс килә. Былай ул менә кызганычка каршы безнең тормышта кайда кулланырга, кайда мәсәлән инде кешенең шундый нәрсә дип әйтәләр инде, шүлләп дип татарда әйтми икән, шүлләп, казакча шүлдәпме, шүлләп йөри, ягъни жажды. Үз телендә сөйләшәсе килә. Үз телендә күңел ачасы килә. Нинди тормыш булмаса да, нинди кеше инде байлы, әллә гади яшиме, карамастан һәр кайсы кешегә кирәк күңел өчен менә бераз ничектер ачык сөйләшеп, шаяртып, ничектер үзенчә әйтсә, җан өчен бәйрәм, менә кешенең күңеле өчен бәйрәм ул. Шулай күңел ачырга кирәк.
чөнки ул кешенең организмы теге сабый кебек көтеп тора. Мәсәлән, ул сабый да хатта теге әйтәләр, анасы борчылса, сабый анда да сизеп тора ди, кайгырып ничектер ул ди авыр кичерә ди. Шуңа күрә ул анасы гел кайгырып, ничек борчылып бирсә, ул бала да ди юнлап ди ничектер нәрсә инде үсми ди анда хатта ди шул анасының инде ишендәме нәрсәме дип әйтәләр инде. Тормышта да шулай кеше. Синең мәсәлән организм сизеп тора. Әле вакытында кеше күңел ачып торса, хатта ул шифаханәдә анарга килеп, әллә дусларымы янында булса, ничек тә булмаса, ул ничек кодрәтләнеп көчкерә анарга, рухи көчкерә. Әгәр дә аны гел төрлечә килеп яманлап торсын әле бер кеше, мәсәлән, шыкпаны торсын, гаепләп торсын, тагы нәрсә, ул бит кешенең күңеле бозыла да, иммунитеты төшеп, хатта ул үзен ничек яман ничектер тыела анарга үзенең теге тормышы. Шуңа күрә инде безгә һәммәбезгә кирәк нәрсә дип әйтте, шул апа әйтте бит әле, урыс телендә мин сөйләдем, эттә хатта көтеп тормый, койрыгын күтәргәнде, үзе күтәреп йөри. Шуңа менә һәркайсыга кирәк үзенең күңелен күтәреп тырышырга ничектер. Әгәр дә ул шул көн арасында бер кешеләр белән сөйләшеп, күңел ачып шулай йөрмәсә, ул минемчә ул кеше инде нәрсә инде акчамы иң беренче шатландырырга тиеш кешене. Мин белмим, менә әле Титаникны карагансыздыр хатта. Анда Титаникны бит теге байларны күрдегез, теге ул кыз аны кияүгә бирергә уйлап бирделәр, бер миллионерга хатта. Шунда ул ни күңелсезләнеп утырадыр байлар арасында. Соңыдан егет белән теге гади эшчеләр китеп барган Америкага, Европадан, шунда трюм нәрсәме кайда шулалар бигән чакта, хатта ул байлар арасында үскән кыз инде аның гаиләсе хәерчегә чыгып бара, шуңа күрә анасы көчләп моны байга бирә кияүгә, миллионерга. Шул гади кешеләрне яратып, алар арасында биеп, шатланып, күңел ачып, шунда үзен бәхетле итеп сизә. Җәмәгать шуны әйтәсем килә. Элек, мәсәлән, әле мин бер фото бар, аны бер кайчанда куймадым YouTube'та, хатта кайсы вакытта бер кулланасым килә, Алла бирсә. Анда безнең авылда элек колхоз чорында фотога төшкәннәр, әллә ЧТЗ шул вакытта булган трактор, шунда хатта тәгәрмәчләре, хатта резинада түгел, тимердән, шул әйтәсе килә, алар шунда без беләбез, ул вакытта халык бик авыр яшәгән. Күңелсез шартлар булган. Әти мәрхүм сөйләде, хатта ачлыкта булды, ашармаз булмады, нәрсә ашарга белмәдек, хатта дип шулай сөйләде. Әмма бу фотога төшкәннәр, алар шундый елмаеп бәхетле кешеләр кебек. Чөнки һәр чакта да кеше тормышның авырлык, катлаулы мизгелләренә карамастан тырышкан, һәр чакта да ничектер үзенә аңлатырга. Дөньябызда бик күп шатлана торган сәбәпләр бар. Шуларны игътибарсыз калдырмаска кирәк дип. Менә шул мәсәлән, алар сатучылар да хатта утыралар, алар бер-берсен күрәлмиләр. Берсе сатып җибәрсә, икенче күрәлми аны. Менә сатып алучы белән сөйләшкәндә алар инде икенче төрле, чөнки без аларга ничектер конкурент түгел, кат әйтсәң дошман түгел, килеп күңел ачып китәбез, алар да без белән күңел ачып сөйләшәләр. Җәмәгать нәрсә әйтә урыста, держи хвост пистолетым, шун кебек койрыгызны пистолет кебек тотыгыз, шатланыгыз, шаяртыгыз. Менә көне дә мотор күрдегезме? Көне дә мотор хатта. Әле кыска гына бер нәрсә әйтермләр, шунасын бәлки ни вакытында ди бер нәрсә булган әле. Онтты мин хатта бераз гына искә төшерәм. Карап ди, шул теге диңгездә шундый нәрсә инде урысча әйтмеш, кораблекрушение булганмы ди. Берәүләре нидә кайык түймә дип әйтәләр, безнең якта хатта кайык дип әйтәләр, Оренбург татарлары. Шунда мәсәлән ул кайыкка утырып алар китеп баралар.
Бездә менә ни дә юк, ризык та юк, су да юк, нәрсә дип, алар икенче көнне, өченче көн, дүртенче көнне инде үзләренең жаны белән, тормышы белән, инде язмышы белән, нәрсә инде шул жаны белән бәхилләшкәннәр дә акырына юкка чыкканнар алар. Икенче кайыкта, төймәдә, ягъни алар ничектер менә элекме булган, алар сусыз торып ничектер үзләрен сынап караганнар. Шуңа күрә алар белгәннәр икән, фәлән көн түзеп була икән сусыз, ризыксыз дип. Шуңа күрә булар тегеләргә караганда аларның киләчәге яхшырак булган, чөнки алар белеп торган бу авырлыкны кичерергә була. Мәсәлән, без ничә көн әле түзә алабыз дип. Шуңа күрә әйтәсез, җәмәгать, әгәр дә сез инде бер катлаулы мизгелләр алда булса, шуны бәлки уйлап куйырга кирәк. Әле теге вакытында яһудларның патшасы булган бит, Соломон дигән бик акыллы, шундый нәрсә, хаким, мудр, ягъни гарәпчә хаким. Шул мәсәлән, шундый акыллы кеше, ул әйткән, теге аның кулындагы бер беләзекме, нәрсә дип әйтәләр, шул теге бармагындамы, монсы да узачак дигән, и это пройдет дип. Шуңа күрә бигрәк теге аны күңелле чорда, бер күңелле мизгелләрдә, ял иткәндә, бәйрәм иткәндә, бәлки аны искә төшерәсә дә ярамый, төшермәсә дә була. Менә бераз авырлык килсә, катлаулы мизгел, ничектер күңелсезлек килсә, шунда уйларга була, шуны искә төшереп, шул әйтемне кулланырга була һәм хисланып, ничектер кудрәтләнеп, инде өмет белән киләчәккә карап яшәргә була. Исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.